Хәерле кич, эфирда Татарстан хәбәрләре программасы, студияда Фәнис Камал. Күркәм гадәт буенча башта ТССРның 100 еллыгы белән бәйле истәлекле вакыйгаларга күз салыйк. 1935 елның 5 апрелендә Казанда архитекторларның республика корылтайы эшләгән. Башкалага Мәскәүдән дә белгечләр килә. Алар зур Казан булдыру мәсьәләләре турында фикер алышкан. 1962 елның 6 апрелендә Казанда СССРда беренче тапкыр Александр Скрябинның Прометей симфоник поэмасы башкарылган. Казан авиация институтының актлар залы тулы була. Прометейны Каиның радиотехника факультетыннан Булат Галиев тормышка ашырган. Танылган премьера өчен яктыртышларны студентлар әзерли. Алар танылган рассам Константин Васильев җитәкчелегендә эш алып бара. Гадәти булмаган пульт белән Казан консерваториясе мөгаллиме Әбран Юсфин идарә иткән. Мин вакыттың бүтән мизгелләрен синең белән бергә барлап килдем. Бунан да шулай булыр. Мин һине Алла яһап, һаваларга алып мәсәкмен. Хәзер бүгенге яңалыкларны барлык, без башлыйбыз. Медицина хезмәткәрләре бушлай йөри, кагыйда бузучыларга штраф түләтәләр. Привлечен 151 гражданин по статье 6.3 Кодекса административных правонарушений. Казан яңа режимда ничек яши? Гөлнар Сайфетдинова күрде. Изоляциядан чыктылар. Һәрбер цехларны дезинфицировать итәбез, идәннәрне хлоркалар белән җуабыз, ишекләрне обрабатывать итәбез. Татарстан оешмаларында коллективның куркынычсызлыгын тәэмин итү өчен нинди чаралар күрелгәнен Рания Абдрахманова күрде. Язның бер көне елны туйдыра. Кырбары начар түгел дип әйтәсе килә. Әле бу елны менә һава торышы бит, әле бүген кар да яуып алды, минуска да китте. Татарстанның төньяк районнары чәчүгә чыгарга никадәр әзер. Айза Шаймардан. Татарстан районнарына зур су килә. Мунчаның пичләре җимерелде, фундаментлары шәкләнде. Кукмара районы Любан авылы халкы аеруча нәрсәдән курка. Нинди саклык чаралары күрелә? Кукмара районыннан Руслан Сынҗанов. Татарстанда коронавирус йоктыруның 16 яңа очрагы теркәлде. Республикада бер көн эчендә ширне шул кадәр күп кеше эләктергәне юк иде әле. Авырулар барысы да читтән кайтучылар дип хәбәр итә республика штабы. Төркия, Франция, Израиль, Доминикана, Берләшкән Гарәп Әмирлекләре, Мәскәү һәм Мәскәү өлкәсе. 11 кешенең хәле канәгатьләнерлек, авыру җиңелчә уза, калган 5-сенең хәле уртача дип бәяләнә. Барысында табиблар күзәтә. Шул ук вакытта бүген хастаханәләрдән коронавирус йоктырган 4 кеше дәваланып та чыкты. Икесе Чаллыдан. Россиядә соңгы тәүлектә 954 кешедә коронавирус диагнозы раслана, 47 кеше үлгән. Хәзер илдә авыруларның гомуми саны 6300, дөньядагы вазгыятькә килгәндә вирус йоктыручыларның саны 1 миллионнан артык. Үлүчеләр 69, саугучылар саны 263 меңгә җиткән. Коронавирус йоктырган 16 кешенең берсе Биектау районыннан, улы хәзер Казанның йогышлы авырулар хастаханәсендә дәвалана. Бу хакта республика штабы хәбәр итә. Район үзәк хастаханәсендә хәзер барлык санитар һәм саклык чараларында күрелгән хезмәткәрләрнең бер өлеше үз изоляция режимына күчкән. Шуңа да хәзер андагы кабул итү һәм педиатрия бүлекләре вакытлыча эшләми. Башка табиблар исә авыруларны гадәти режимда кабул итә. Әлмәт районында коронавирус йоктыру факты расланмады. Бу очракларның һәммәсе Роспотребнадзорның Татарстан идарәсе җитәкчесенең шәхси контролендә. Аңлатудан штрафка күчтеләр, подъездларына дезинфекцияләү дәвам итә, медицина хезмәткәрләренә түләүсез рәвештә юл йөрү билетлары бирелә. Казан коронавирусны таратмау режимында яши, узган атнада үз изоляция режимын төгәл үтәү буенча безнең башкала илнең беренче 5 шәһәре исемлегенә керде. Бүгенгә булган хәлне Гөлнар Сайфетдинова бәян итә. Ике көн эчендә Казанда 32 мең ярым машинаны туктаталар. 2 мең кешедән шикле белешмәләр алына. Аларның дөрестлеген тикшерәләр. Белешмәнең акчага ясалган 3 факты ачыклана. По спискам представленного Роспотребнадзор биргән исемлек буенча 23 марттан бирле эшлибез. Читтән кайткан 2 атна карантинда булырга тиешле 2 меңнән артык кеше тикшерелде. 39-на беркетмә төзелә. Өйдә утыру режимының беренче көннәрендә үк кагыйда бузучылар бар, урамда йөргән балык булмаганнарын да очраталар. Кешенең өйдә утыру үзен сиздерә, ут белән суны күбрәк тота башлаганнар, коммуналь хезмәтләр подъездларга дезинфекция ясауны көчәйтә. Кешеләр моны үзләре үк сорый. Узган атнада 3 меңнән артык шундый гариза кабул ителгән. Обработка дезинфицирующими. Көн саен күп фатирлы йортларда дезинфекция үткәрәләр. Бер көндә 34%-ын кулачлыйлар. Медицина хезмәткәрләре хәзер җәмәгать транспортында бушлай йөри, табиб һәм шәфкать туташларына 5800 дәнә юл йөрү билеты бирелгән.
В Казани развернуто 389 коек. Бүгін Қосанда коронавирус ауруларны дәвалау үшін 389 койка өстәме урын әзерленді. Кирәк очракта тагын 1300 койка булачак. Медицина күзәтү астында хәзер 2500 кеше тора. Почта бүлекләре эшли, әмма өлкән буынны өйдә калырган диләр. Бу айда башкалада пенсия һәм пособиеләрне өйгә китереп бирәчәкләр. Чтобы никаких волнений у наших пенсионеров не было. Халыкка мәгълүматны җиткерергә кирәк, бурычларга тиеш түгелләр, почта хезмәткәрләренә дә эш арта. Өйдә генә утыр ташламаячаклар. Узган атнада башкалада 1700 кешегә ярдәм кулы сузганнар. Азык-төлек, дару кирәк-ярак китерәләр. Хәзер башкала штабында булышырга әзер 500 волонтер исәпләнә. Гөлнар Сайфетдинова, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Генераль прокуратура Татарстанда үз изоляция режимын үтәмәүчеләр һәм коронавирус турында ялган мәгълүмат таратучыларны ачыклый. Бу хакта бүген Реальное время интернет газетасыннан укып таныша аласыз. Хукук саклау органнарына эш өстәргә телиләрме? Хәзер ялган хәбәр таратучылар чыннан да артты. Без дә редакциягә шундый мәгълүмат алдык. Янәсе, Казандагы 3 адрес буенча 3 кибет һаман эшли. Бүген хәбәрчебез шуларга юл тотты. Тик кая килсәк тә ишек бикле, әлегә эшләмибез дигән игъланнар гына эленеп тора. Бүген Татарстан мәктәпләрендә дистанцион уку башланып китте. Яңа форматка алар каникул вакытында әзерләнде. Яшелүзән районының Осиноводагы гимназиясендә 400-дән артык бала укый. Сыйныфлары буш булса да, барысы да онлайнда күрешә. Мөгаллимнәр төрле сайтлар белән эшли. Открытая школа, учи.ру, Zoom. Иртәнге якта кайберләрендә кыенлыклар да килеп чыга. Бу бик күп кешенең бер юлы керүе белән бәйле булса кирәк. Техник проблемалар булган очракта сыйныф җитәкчесенә җиткерергә киңәш ителә. Менемчә, бу укыту менә балалар аны шундый итеп кабул иттеләр, яңалык иттереп. Аларга әле без Zoom ашада дәресләр бирдек, Skype ашада дәресләр бирдек. Менә иртәдән бирле дәресләр бара безнең. Мин дә салып барганда, алар мин сөйләгәнен генә түгел, һәм дә мин экранда күрсәтә алам төрле текст документларын, презентацияны. Ярчалана белем бирү учреждениеләрендә дистанцион рәвештә укытырга кереште. Шәһәрнең балалар бакчаларында кизү төркемнәр генә эшли. КАМАЗ заводында эш башлану сәбәпле бүген аларда балалар саны да арткан. Автошәһәр бакчаларына якынча 1000 артык баланы китергәннәр дип хәбәр итәләр. Бер атна изоляциядән соң Татарстандагы тормыш көнкүрешне тәэмин итүче заводлар эшкә кереште. Әлеге предприятиеләрнең эшчәнлеге закон тарафыннан рөхсәт ителгән. Әлеге исемлеккә Татарстанның 16 оешмасы кертелә, әмма монда бер шарт бар. Куркынычсызлык чаралары үтәргә тиешләр алар барысы да. Яшелүзәннең Суднлар заводы һәм КАМАЗдагы эш барышы белән Рания Абдрахманова танышты. Эш көннәре гадәттә шушы станок янында башланса, бүгеннән Яшелүзән заводында үзгәреш бар. Әмма алар төп эшкә кымача уламый ди хезмәткәрләр. Эшләбез, эшләр күп. Эшкә киләбез, температура, эшләп, маска киябез. Теләсә кайсы цехка килеп кергәч, ишек төбендә менә шушындый өстәлләр урын алган. Аларда дезинфекция чаралары һәм менә шушындый салфеткалар бар. Әлеге салфеткаларга иң кызыгы файдалырак булсын өчен спирт өстәгәннәр. Измерение температуры у нас на сегодняшний день. Эшкә чыккан хезмәткәрләрнең температурасын көнгә 2 тапкыр тикшерәбез. 67 кеше менә. Температурасы булмаса, юк дип язабыз, күтәрелсә хезмәткәр изоляцияләнә. Температура үлчәтергә чират җыелса, алар махсус билгеләнгән урынга баса. Бу дистанцияны саклау өчен эшләнә. Моннан тыш инфекциягә каршы тору чаралары көчәйтелгән. Цехларны дезинфицировать итәбез, идәннәрне хлоркалар белән җуабыз, ишекләрне обрабатывать, ишек тоткаларын без дезинфицировать итәбез, специальный средствалар белән безгә обеспечивать ителәрендә. Яшелүзән заводы эш юнәлештә эшлим. Бүген дәүләт оборона заказларын башкару өчен хезмәтләрнең бер өлеше эштә. Коронавируска бәйле рәвештә цехларның эшчәнлеге дә бераз үзгәргән. Коронавирус конце концов пройдет. Коронавирус узар, безгә куйган бурычлар бер кая да китми. Шуңа эшкә чыгарга булдык. Материал эшләүчеләр, технолог, конструкторлар 5000 кешенең 1000 тирәзе. Моннан тыш идән торып эшләүчеләр дә бар. Тегү цехы битлекләр тегү белән шөгыльләнә. Хәзергә төп бурыч коллективның сәламәтлеген һәм куркынычсызлыгын тәэмин итү. Һәм мондый бурычны үз алдына Алексей Горький исемендәге Яшелүзән заводы гына түгел, КАМАЗ заводы да куя. Бүгеннән алар да эшкә кереште. Алар да системаны тәэмин итүче буларак федераль исемлектә. Бүген заводның җитештерү, хисап һәм хезмәт куркынычсызлык бүлекләре дә эшли башлады. Хезмәткәрләрнең барысы да битлек һәм перчаткалардан.
Обычный рабочий график. Гадәти режимда эшлибез. Бүген автомобиль җитештерүдә катнашучы бөтен кеше диярлек эштә. Ашхана мөмкинлекләрен генә бераз үзгәртергә туры килде. Идәннәрне чират торганда бер-берләреннән ерак бассыннар өчен тамгалап чыктык. Хезмәт күрсәтүчеләр җыештырырга һәм дезинфекция ясарга тиеш. Шуңа алар да заводтан. Хезмәткәрләрнең берлеше өйдән торып эшлим. 8 кешеләре карантинда. Алар чит илләргә чыккан булган. Рания Абдрахманова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Зур предприятиеләр туктап торса да, авыл хуҗалыгында андый мөмкинлек әлегә юк. Монда чәчүгә әзерләнәләр, техникасы ремонтлап куелган, хәзер һава торышы тутырклануын көтәләр. Татарстанда уҗым культурасы яхшы сакланган. Бу хакта бүген авыл хуҗалыгы министры Марат Җаббаров Арчага эш сәфәре вакытында белдерде. Министр Казан артында язгы кыр эшләре барышы белән танышты. Республиканың төньяк районнарында чәчүгә әзерлек ничегрәк бара? Айза Шаймарданов шул хакта. Пекин кәбестәсе төрледән төрле салатлар барысы да вакытында утыртып кына өлгер. Кырлай агрофирмасы теплицасында эш бер көнгә дә тукталмый. Без график буенча барабыз инде. Графикны безнең основной покупатель Белая Дача, Алабуга, Мәскәү, икесе. Агрофирманың бүген төп игътибары бәрәңгегә юнәлгән. Алар бу яшелчәне иң күп үстерүче хуҗалыкларның берсе. Шуңа да авыл хуҗалыгы министры Марат Җаббаров барлык келәтләрне карап чыга. Симәнә бәрәңгесе шактый яхшы сакланган, беренчедән эшкә яктарда күренә. Иң мөһиме ул 4-5 урында күренә башлады. Бүген Арча районында 5000 тонна бәрәңге симәнәсе әзер. Аны 1000 гектарда утыртачаклар. Районда техникада яхшы хәлдә 700 тракторның 99% кырларга бүген чыгарга әзер. Коронавирус китереп чыгарган чикләүләр әле авыл хуҗалыгына җитди йогынты ясамаган, ләкин барлык саклык чаралары үтәлә. Алла сакласын, кирә күрмәсен дип уйдыйбыз инде. Моның буенча шуңа күрә инде менә җитәкчеләргә әйткәндә дә барлык Роспотребнадзор куйган таләпләрне үтәп, егетләрне һәм кызларның да эшкә килгәндә эшләтергә маскалар, перчаткалар, күзләренә күзлекләр, аннан соң дезинфектатлар. Көньяктагы Нурлатта инде чәчүгә тотынсалар, Арчада 2 атнага соңрак чыгачаклар. Районның төньякта урнашуы үз эшен эшли. Кырларның кайчан җитешәчәген министр шәхсән чыгып карады. Уҗым культурасының ничек кышлавын сорашты. Зимой кырларын карасак, чынлап теге, в общем, кырлары начар түгел дип әйтәсе килә. Әле быел менә һава торышы бит, әле бүген кар да яуып алды, минуска да китте. Кырлары матур. Арчада үсемлекчелек белән терлекчелектә дә яңа сезонга әзерлек бара. Мендүш авылы фермеры 120 баш сыерга яңа комплекс төзегән. Хәзер дәүләт ярдәме белән техниканы яңартырга тели. Шәһәрдән кайтучы белгечләргә дә йортлар төзелгән. Яңа Кырлай авылында шундый 5 йорт, аны арендага бирәчәкләр. Арча районыннан Айза Шаймарданов, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Үз изоляция вакытында пенсияны ничек алырга айрыуча банк картасы булмаган кешеләргә кайбер өлкәннәр шундый хәлдә кала. Без банклар белән элемтәгә кердек. Бүгеннән башлап Акбарс банктан пенсияны өйгә китерә башлаганнар. Сбербанк, ВТБ, Россельхозбанк исә әлегә мондый хезмәт күрсәтми. Акбарс банктан пенсияләрне 65 яшьтән өлкәнрәк клиентларга алып киләләр. Моның өчен махсус телефон номерына шалтыратып гариза калдырырга кирәк. Номерны экраннарда күрәсез. Президент Рөстәм Миңнеханов йөкләмәсе буенча Татарстанда җиңүнең 75 еллыгына бирелергә тиешле түләүләр үз ияләренә барып җиткән. Бөек Ватан сугышында катнашучылар, инвалидлар, концлагерьларның балик булмаган әсирләренә Ленинград камалышында калучы билгесе бирелүчеләргә 25 000 сум, тыл хезмәтчәннәре һәм хәрби ветераннарның тыл хатыннарына 5 000 сум күләмендә акча күчерелә. Количество получателей этой выплаты 30. Мондай түләүләрне барлыгы 32017 кеше ала. Акчалар ветераннарның социаль түләүләр килә торган исәп-хисап счетына күчерелә. Сез Татарстан хәбәрләре программасын карыйсыз, алдагы минутларда. Коронавируска каршы 19 тонна антисептик. Татарстанның көньяк-көнчыгыш районнары ничек итеп вируска каршы көрәшә? Филүзә Хәмидуллина. 4 яшендә 40 тел әлифбасын белә. А в 2 года начал писать. Ну вот после этого все и началось. Батюшки. Максим Галкинны да шокка торган Казан малае Тамерлан турында Айгөл Бәдретдинова. Сулыклары боздан арына анда күймә белән кереп балык тотучылар арта. Табигать байлыкларын һәм сулыкларны саклау инспекциясе хезмәткәрләре хәзер даими рейдлар уздырып тора. Бүген Чаллы шәһәре янында Чулман елгасы тикшерелде. Браконьерлар көймәсеннән күпме балык алалар? Илшат Аюпов күреп кайтты.
Табигать ресурслары һәм сулыкларны саклау инспекциясының өлкән инспекторы полиция хезмәткәре белән берлектә Шулман елгасына чыгалар. Без утырган көймә бүген Түбән Кама ГЭСына таба юл ала. Монда балык тотулар тыела, балык тотырга ярамый бер кашанда бер вакытында. Шуңа күрә бу тирәләрне менә әйләнеп чыгабыз, карап, монда балык күп җыела, килеп терәлә дә менә моннан эшкә менәлми. Шуңа күрә монда балык тотарга килүчеләр бик күп. Су саклагычның әлеге урынында бер кашанда балык тотарга ярамый. Рейдның башында ук без 2 тәртип бузучы балыкчыга юлыгабыз. Күп очракта инспекторлар күренүгә бар бойлык суга ыргытылса, монысында өлгермәделәр. Браконьерлар көймәсендәге балыклар алына, протокол төзү өчен яр буена чыгаралар. Граждане осуществляли ловлю рыбы. Әлеге кешеләргә тыелган урында балык тоткан өчен 8-37 маддәнең 2нче бүлеге нигезендә беркетмә төзибез. Тыелган урында кармак салган өчен генә дә җавап бирергә туры килә. Бу очракта 31 дәнә зур балык тотылган. Хәзерге вакытта исән балыкларны суга җибәрәләр, инде калганнарын санап протоколга теркәләчәк. 25. Исән балыкларны җибәрдек. 26 27 леш 4 яшь тоткан булганнар. 26 исән килеш җибәрдек суга и 2 яшьне дә җибәрдек. Менә шул. Штраф 2000-нан 5000-гә хәтле. Ущерб 500 сум, һәрбер балык 500 сум. Тыелган сулыкта башка браконьерлар очрамады. Балык тотарга ярый торган ярдагы 2 иратка иле утыру тәртибен бозган өчен кисәтү ясалды. Собирайтесь и давайте домой. Яршалладан Илшат Аюпов, Рамил Закиев, Яңа Гасыр каналы. Әлеге һава торышы да өйдән чыкмаска өнди, кичке сәгатьләрдә буран да көтелә, юлларда бозлавык, җилнең тизлеге секундына 20 метрга җитәчәк, төнлә 4 градус суык, иртән кыска вакытлы кар явып узуы көтелә. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы исә автомобиль йөртүчеләрне юлда сак булырга чакыра. Татарстанга зур ташу килә. Нократ елгасы ярларыннан чыгу сәбәпле Кукмара районы Лубян авылында 5 бакча кишәрлеген су баскан, тагын 9-на шундый куркыныч яный. Халыкка ярдәм күрсәтүче көймәдә бүгін хәбәрчебез Руслан Хасанутдинов та йөзеп кайтты. Бәрәңгеләрне, вареньяларны, тозлаган кыярларны, помидорларны күтәрәбез өскә. Альмира Гарипова 51-нче язы менән шулай шомланып каршы ала. Быел ташу 2 атнага иртәрәк килгән, шуңа әз генә җылына башлауга әзерлек чараларын күргәннәр. 16-нчы елны керде су, бәк куркыныч булды. Ишек аллары тулды су белән. Монысы Татьяна Мәрдәнованың җир кишәрлеге узган ялларда бакчасына су керә. Токталар әзерлибез, плотно ясыйбыз. Бездә лодкалар бар. Мужигым лодканы ясый. Наготове уже торабыз. Хәзер 5 йортның су басу куркыныч яный барсында Нократ елгасының ярларыннан чыгуы сәбәпче. Әгәр дә ташу быел да гадәттәгечә көчле булса, 14 кишәрлек эләгәчәк. Бу 50ләп кеше зыян күрергә мөмкин дигән сүз. Суныклар баса калган очракта Любян халкының бердән-бер чыгу юлы менә шушы көймә. Хәзерге вакытта бирдә бик тә көчле дулкын хәрәкәт итү бик тә кыен. 2016 елда менә шушындый берничә көймә авыл халкына чын-чынлап ярдәм иткән дә инде. Любян авыл җирлеге башлыгы белдерүенчә, әлегә куркыр нәрсә юк, су тирәнлеген 2 сәгать сайын үлчиләр, халыкка саклык чараларын күрергә чакыралар. Гадәттән тыш хәл килеп чыга калса, кешеләрне урнаштыру өчен мәдәният йорты белән мәктәп әзерләнгән. Оперативно да әзер, урыннар бар, җитә. Ул булмас дип көтәбез инде. Хәзер халык елганың үз урынына кайтканын көтә. Коткаручылар быел кар күп булмагач, зур ташуда күзәтелмәс дип тынычландыра. Кукмара районыннан Руслан Хасанутдинов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Без Кукмарадан исә Казанга әйләнеп кайтабыз. Хәзер шәһәр һавасыннан да авыл исе килә. Гидрометеорология белгечләре моны предприятиеләрнең эшләми торуы, машиналарның 77%-ка кимүе белән бәйле аңлата. Уңай үзгәрешләрне Казан халкы Алия Хәйретдиновага сөйләде. Бурамны танып та булмый, машиналар аз, проблемалы борылышта да бөкеләр юк, һәм бу Мамадыш тракты. Бу узган җәйдә төшерелгән кадрлар, шулык урам, шулык борылыш. Әмма өйдә утыру режимы монда да үзгәрешләр кертә. Машиналар саны кимеде, күп кенә җитештерүче предприятиеләр эшләрен туктатты. Димәк, һавага да чистарырга вакыт. Бу фикерне белгечләр дә раслый. Соңгы атнада һавада формальдегид һәм азот диоксиды күләме кискен кимеде. Бу юлларда автомобильләрнең әзәюе белән бәйле. Һава чистарып, сулыш алу җиңеләйгәнен Казан халкы да сизгән. Мин вообще инде ничә
обратно урамга шыққаным yok. Вот просто чудо, воздух. Дышать легче стало. Да как-то да, воздух свежий. соответственно, дышать легче стало, даже очень даже заметно. Ну, конечно, чище. И что сказать. Все нормально, хорошо, слава богу. Воздух чище, народу меньше, дороги пустые. Все хорошо, все замечательно. Әллә җир шары үзе авырып киткәнме? Ул саугу өчен бар кешене иләренә куган сыман. Дәвасы да бар бит. Кытайның күп кенә сәнәгать шәһәрләрендә һавада зарарлы катнашмалар берничә мәртәбәгә кими. Коронавируска кадәр дә монда битлексез йөреп булмаган. Ә Венециядә каналлар чистарган, җирле халык суның үтә күренмәлегенә генә түгел, балык булуына аптыраган. Алия Хәйретдинова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Республиканың Әлмәт зонасы район шәһәрләрендә чистара, монда Татнефть компаниясе 19 тонна антисептик сыйыкча сатып алып, аны коммуналь хезмәтләргә тапшырган. Техника ялсыз эшли, кеше күп була торган барлык урыннардан да узалар. Әлмәт һәм Лениногорскны инде чистартканнар. Ничек эшләгәннәрен Филүзә Хәмидуллина күреп кайтты. Башта урамнарны тузаннан арындыралар, аннан су белән юалар. Шуннан соң гына махсус эремә сиптерәләр. Аның составында вирусны үтерә торган хлор бар. Бу эшкә бөтен техника җәлеп ителгән. Несмотря на выходной, мы готовы работать без выходных. Без ялларда да эшкә чыгабыз. Тузан пычрактан урамнарны арындырабыз. Бүген менә Лениногорскида эшлибез. 19 тонна антисептикны Татнефть компаниясе сатып ала. Тукталышлар, машина кую урыннары, кибет тирәләре, һәр җирне эшкәртәләр. Машина йөртүчеләр алышынып тора, техника туктаусыз эшли. Бу Әлмәт читендәге күп катлы йорт, аның һәр җирен хлорлы эреме белән эшкәртәләр. Моның өчен район башкарма комитеты өстәмә 80 сиптергеч сатып алган. Бөтен подъездларны көндә ясыйбыз. Уборщицалар көндә чыгалар, хлорным раствором, белизной обрабатывают поверхности, кнопки лифта, периларны, ишекләрнең ручкалар. Мастерлар, сантехниклар, ишек алды җыештыручылары, дезинфекция эшенә бөтен коллектив җәлеп ителгән. Районда барлыгы 1000-нән артык күп катлы йорт һәм 3000-нән артык подъезд, аларның атнасына 2 тапкыр чистарталар. Балалар мәйданчыклары да читтә калмый. Бүтін йортта 100% йортлар бүтінісі дә үтәлді. Но кайбер йортларда гына просто вакытында үткәрелмәгән йортлар булды. Аларны инде без Роспотребнадзорга менә бүген без андый 3 йортны ачыкладык. Менә шул йортларны административный эш кузгатырга инде. Татнефть компаниясе урамнарны чистарту өчен өстәмә техника да сатып алган. Хәзер башка районнарны да кулачлаячаклар. Әлмәт Лениногорск районнарыннан Филүзә Хәмидуллина, Эрик Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Ил халкы өйдә утыруның икенче атнасын башлады. Кайда булсам да табиблар кулны еш юарга куша. Ничек дөрес юарга, кайсы яктан ышкырга киңәшләр меңләгән. Хәзер бу ялларда эстрада йолдызлары кызыклы флешмоб башлады. Үзләре юа да сабынны башкаларга бирә. Бүген иртән эшкә киткәнче хәбәрләр редакциясе хезмәткәрләр дә бу интернет проектка кушылды. Әйдәгез бергәләп карыйк. Чиста куллар, чиста уйлар. 40 яшендә 40 алифба белә, аларда укый, яза һәм сөйли. Казаннан нәни Тамерлан Сиддыйков бу гаҗәеп сәләте белән Максим Галкинны шаккатырып кайтты. 4 яшьлек балага бу сәләт кайдан килгән? Тулырак Айгөл Бәдретдинова. Как зайка произносится на арабском? Арнаб. Шулай итеп сербчада, япончада, пакыстанчада җаның нинди телдә телим. Тамерлан инде 46дан артык телнең әлифбасын өйрәнгән. Зец, заяц на сербском. Хәрефләрне танып, һәрберсен истә калдырудан тыш төрле телләрнең әлифбаларын чагыштырып анализлый да әле 4 яшьлек Тамерлан. Армянское письмо. Ну ты, Тамерлан, даешь.
А в 2 года начал писать. Ну вот после этого все и началось. Батюшки. Максим Галкинда да тик утыра алмый, чөнки барысы да кызык, яңаша, әмма гадәттә ул тыныч ди Тамерланың әнисе Светлана. Ул безнең каналның 7 дней тапшыруында эшли. До 4 утра какие-то отзывы. Тамерланы Болгария, Сербия, Әрмәнстан, Кытайга да кунакка чакыралар. 4 яшьлек баланың туган телебез белән кызыксынуы шаккаттыра диләр. Этому нельзя научить. Моңа өйрәтергә дә мөмкин түгел. Безнең аның белән махсус утырган юк. Ул үзе кызыксына, таба, өйрәнә. Ходайдан бирелгән сәләттер дип уйлыйм. Хәрефләр белән әле 10 айлык бала килеш кызыксына башлый Тамерлан. 1 яшендә рус һәм инглиз әлифбаларын таный. Беренче әйткән сүзләре дә отцы и дети Тургенев буланың. Татарча да укырга, җырларга ярата. А ты что читаешь, Тамерланчик? Күп җырлый, татарча җырлый. Ой, был туган як, туган тел, эхтолаттал ярата. Күбәләгем. Бик матур җырлый. Туган көнгә тортта, яңа ел чыршысы да хәрефләр белән бизәлә, хәтта чәчләре дә Ё хәрефе кебек алдырган. Мондый сәләт һәм телләргә мәхәббәт өчен Максим Галкин Тамерланны медаль белән бүләкли. Твое, а также медаль нашего шоу в студию. Планнар тагын да зурдан Тамерланның. Бу көннәрдә генә тапкырлау таблицасын өйрәнә башлаган. Айгөл Бәдретдинова, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Анда 40 миллионнан артык басма һәм кул язма китап саклана. Араларында татар телендәгеләр күпме? Санкт-Петербургтагы Россиянең милли дәүләт китапханәсе турында иртәгә көндезге 12 яртыда татарлар тапшыруда карагыз. Бу китапта Николай Борисович Казан турында да бик яза. Бүгенгә менә шундый хәбәрләр иде. Уңышлар сезгә. Хәерле кич, исәнмез, эфирда спорт яңалыклары сезнең белән Илдар Сафиуллин. Урамда йөрмәскә, физик әзерлекне югалтмаска, күнегүләрне өйдә дә башкарырга мөмкин. Карантин ул диванда ятуына дигән сүз түгел. Атучы спортчылар мондый шартларда югалып калмый. Әзерлек эшләре дәвам итә. Үз-үзеңне изоляциялау вакытында һәр минутны файдалы һәм кызыклы итеп үткәрү зарур. Татарстанның атучы спортчылары файдалы киңәшләр бирә. Ситуация, в которой мы все сейчас оказались. Без бүген шундый хәлдә калганбыз икән, ул юкка гына түгел, ниндидер яңача караш, башкача фикерләү тормышны икенче төрле күзаллау булачак. Тик һич кенә дә буйгырга, кайфны төшерергә кирәкми. Күнегүләр өчен әлбәттә махсус кырмада шөгыльләнү уңайлы, ләкин мондый шартларда да форманы саклау шарт. Нельзя закисать, нельзя лежать на диване. Төшенкелеккә бирелмәгез, диванда гына ята торган вакыт түгел, хәрәкәтләнергә тырышырга кирәк, омтылыш булсын. Онлайн дәресләр төгәлләнгәннән соң без очрашырбыз, тест уздырырбыз. Ату спорты ул җиңү яулау һәм чемпион булу гына түгел, кешеләр өчен тәрбияви яктан да зур әһәмияткә ия. Бүгенге көндә бу сыйфатлар белән бергә сабырлык та булырга тиеш. Уникс баскетбол клубы уенчысы Евгений Колесников интернетта шахмат ярышы буенча турнир үткәргән. Онда катнашучылар вакытны файдалы үткәрү белән бер рәттән атаклы спортчыдан истәлеккә бүләккә дә ия булган. Баскетболчы фикеренчә, шахмат һәр гаиләдә булырга тиеш. Аның мәктәп программасына кертелү дә очраклы гына түгел. Хәзер бик күпләр вакытны интернетта үткәрә. Спорт, математика һәм шахматның тормышта уңыш нигезе булуын үз мисалында күрсәтәсем килде ди спортчы. Гимнастика белән шөгыльләнүчеләр дә вакытны заяга уздырмый. Гимнастика белән шөгыльләнүчеләр күнегүләрне онлайн режимда үткәрә. Әлегә ярышлар булмаса да физик әзерлекне саклау бик мөһим. Моның өчен махсус күнегүләр комплексын кулланалар. Мондый алым спортчылар, белгечләр, тренерлар арасында элемтән дә булдырырга ярдәм итә. Һәм гадәти булмаган шартларда тренерлар контроле астында шөгыльләнергә дә мөмкинлек бирә. Күнегүләр ике төркемгә бүленгән: хәрәкәтнең төгәллеген булдыру һәм терәк хәрәкәт аппаратын ныгыту. Әлегә менә шундый яңалыклар игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән сау булыгыз. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышым. Сүзне Ганашның мәгълүматыннан башлыйбыз. Яңа шкаф купе турында күптән хыялланасызмы? Сыйфатлы, вакытында эшләнелгән һәм 20% ташламалы шкаф купе алырга теләсәгез, Данил мастерга шалтыратыгыз. Телефон 260-766, Казан, Восстание урамы, 23-нче. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта бөгелмә Баулы кайда карлы яңгыр яучак, 2 градус җылым. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама, Яршалы, Алабугада явым-төшемнәр, температура 4 градус. Төньяктан Актаныш, Әгерҗе, Менделеевскида сүрән көн җылылык 3 градус. Төньяк көнбатыштан Арча, Кукмара, Балтачта болытлы көн 4 градус җылым. Төньяк көнбатышта Болгар, Буай, Чүпрәледә болытлы 5 градус җылым. Чистая Нурлат Мамады Чирмешәндә 4 градуска кадәр җылы була. Алдагы көннәрдә температура берничә градуска күтәрелә.
Башкалабыз Казанда болытлы, көндүз 4-6 градус жылы. Жел төньяк көнчыгыштан көчле. Атмосфера басымы трекимиш баганасының 764 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 47%. Җирнең магнит кыры тыныч. Һава торыш турында әлегә менә шулай иде. Исән-имин булыгыз.